Көзілі күнел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Сәлемең бар, яшәүләрең икән, бәхетләрнең 5-нче каты. Шатлыкларың алып килде миңа, шуннан язган 1-нче хатың. Хәтерегездәме, дуслар, элегрәк шулай башлый идек бер-беребезгә язган хатларны. Сәламлисе килде, гади итеп үзебезчә бүген сезне. Күзгә күз карашып, тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә алып баручы һәм аның авторы Зифа Нагаева. Элек һәм бүген сүзләре белән башлап киттек. Юкка гына түгел. Заманнарыбыз үзгәрде. Заман сулышы башкача. Бар заманны гел хурлап, гел бутап, булгатып утыручылар. Шулай ук зәңгәр экраннар каршысында да юк түгел. Бар үз заманыннан канәгать булып кына калып түгел, заманыннан алып кына түгел, заманына ни бирәсен уйлап гамәлләр кылганнар. Үзләренең изләрен матур итеп калдырырга тырышканнар һәм үзе яшәгән илен зурларга, данларга омтылганнар. Әйе, дөрес аңладыгыз. Бүген фикерләремнең соңгысына тукталып, легендар Төркем Каравансарай төркеменең алыштыргысыз сәнгать җитәкчесе, Башкортстанның халык артисты Вилдан Яруллин белән очрашуда моны тирәнтен аңларбыз. Халидарич, сәлам юлладым сезгә. Хәерле көн. Мин инде бик якын итеп күптән көтеп алган кунагым, сез дип түгел, якын итеп син дип дәшеп китәрмен. Кәйфләр әйбәт кенәме? Яхшы. Шул кадәрлек соңгы вакыт аралыгында тиздән тиз яңалыклар. Тиздән тиз күптән күп яңалыклар була килде синең язмышта. Шуңа күрә күптән көтелгән иде бу очрашу. Инде иң беренчеләрдән тукталып китәсе килде. Учалы бик күп шәхесләр биргән төбәк, Мулдакай авылы. Әйе, һәм шул якта нинди матур гаиләдә үсте икән без яраткан җырчы Вилдан Яруллин үзен тыңлый әле. Беренче нәүбәттә менә зур хөрмәт менән Зифа апа әйтеп әйтәм. Һезнең һиләвегез инде менә яр кебек шундай күңелгә, йөрәккә балдамай булып ята. Инде менә радио юлдашты тыңлаган сакта иде, ул вакытта эшләгән сакта көтеп ала туган идем шундай һезнең алып баруды. Әле менә һезнең шалтыраткаста ошо тапшыруга сакырам дип мин бүтән эшләремне ситкә куеп килеп иттем. Ихлас күңелдән рәхмәт һезнә. Инде мин туып үскән гаиләгә килгәндә без 8 бала үстек, беребез иң төпсегебез үкенечкә каршы мәрхүм, 7 тере, Аллага шөкер. Учалы районы Мулдакай авылы. Атайым да бу көндә мәрхүм, бездә ине итиләр. Әсәйбез Аллага шөкер исән, 6 яшь. Кайтып йөрибез. Форсат дигәндә инде тугандар белән усрашып, үзе бер гомер дип бу юкка гына ярламай бит инде. Бер тугандар безнең менә бер туган агайым авылда, шулар менән усрашып, һеңлеләрем Ханты-Мансийск округында шундай эшләр. Нинди зур байлык һәм инде шундый шәп егетләрне үстергән Мулдакай тарафлары безне карый торгандыр, тыңлый торгандыр, горурланып утырыгыз әле. Менә шундый сезнең хакта да матур җылы сүзләр бүген явып торачак әледән әле. Вилдан, гаиләдә үсеп, мәктәпне тәмамлап, мин инде хәтта сорауда бирмим, начар укыгансыңдыр дип уемда юк. Ниндидер этәргеч турыдан-туры сәнгать институтына алып килгән. Бу ничек? Мин укыган сакта бәләкәй әле садик бездә садикка йөрдек бит. Ике туган. Садик эләкте мине эләкте, мине йөрттеләр. Агайларым йөртте, бер туган апайым йөртте. Һаман да хәтеремдә санага ултырталар да алып бара торганнарын. Мине бала сактан сабырсызлык булганда, шуны һаман исләйм. Алып кайткандарын көтеп тормай касып кайта торган. Ике туган агай менән бергә йөрдек, Халид Яруллин. Шуның бергә бәләкәй сакта исләйм, безгә шунда бәләкәй гимнастерка кидереп, крейсер Аврораны ерлай торганлык. Һаман, что тебе снится, крейсер Аврора, шуны исләйм. Әлбәттә, без дә җырладык. Безгә шуны ерлаткандардыр. Байрам айын без икебез сәхнәгә бастырлар да, халык алдына ерлата торгандарын.
Ул вакытта безнең ер буенча укытучыбыз Саяр Корбан улы бүгенге көндә мәрхүм шул Саяр агайга форсаттан файдаланып зур рәхмәт әйткем килә. Инде сәнгать дөньяны Саяр агай үзе етәкләп индереп ибәрде дип әйтәм дә яңгыш булмас. Аннары инде сәнгать институты киң колачлыгына авыл баласын ишекләрен ачтым да керде укы түгел әле. Килгәч бик каты нигездә үтәргә кирәк. Әлбәттә. Авыл баласы укуын алып килгән тәҗрибәсе белән генә әллә кая китәлмәй, бик тырышлык, булдыклылык кирәк булып чыга бит инде. Шул елларда инде тормышларның үзгәреше, сез укуны тәмамлауга бездә мөстәкыйльлек башланды республикада. Шушы матур вакыт аралыгында, шушы кечкенә чакта җибырдап Мулдакай авылында үскән егет бергә үзе кебек үскән авыл малайлары, авыл егетләре белән кайсы вакыт аралыгында карар кылынды. Әйдәгез төркем кебегрәк оешып, бергә җырлап китик дип. Бу инде сүз бара Рәсүл, Әмир, Артур, Вилдан, Мәхмүд, дөрес әйттемме? Алар хәтта һәр урында без әнкәйнең 5 баласы кебек дип горурланып әйтә торган булганнар. Төркемгә килгәндә 1987 ел без армия сафынан кайттык. Бер тиюм ул Артур Туктагылов һәм мин кайттык һәм сәнгать институтына. Ул вакытта сәнгать институты, әле генә академия булып китте бит инде. Яңарак. Имтихандар тапшырырга килдек. Шунда Артур Туктагылов менән танышып алдык. Таныштык, ул Орынбордан килгән, Куандык районыннан. Иң зур этлеге кемнән башланды? Икебезнең бергә янып йөргән эстә шундай теләк. Төркем төзергә дигән. Артур әйтте минең. Кара әле бер-берегездән көнләшүдә булмаган. Берәү һәркем үз юлыннан үземнең генә җырымны алып китеп, тизрәк халыкка күренергә дип уйлар иде. Сез менә төркем төзергә дип. Нинди матур. Бәдәйет шундай хыял менән яндык. Артур шул вакытта әйтте, минең якташ Әмир Туйгунов әле армия сафында, әле сакыртып алайык әле шуны. Ул саксофонда уйный. Әйдә дип, ул хат язды, күптә тормай кайтып төште. Ул контракт менән калган булган армия сафында. Ул кайтты, шуннан күптә тормай Рәсүл Карабулатов менән Мәхмүд Надыршин да кайттылар армия сафынан. Без алар укып, укудан киткән егеттәр яңадан кайттылар сәнгать институтына. Шунда танышып, берләшеп, бер фикердәш булып төркем төзеп бердек. Һәм беренче чыгышыгызда сезнең үзегез укыган сәнгать академиясының залында була. Бу дулкынлану әле дә булса хәтердәдер. Әле дә була хәтердә. Беренче концертыбыз 1990 ел булды сәнгать институтының концерт залында. Караман-Һарай төркеме булып. Беренче концертыбыз 6 мартта булды. Караман-Һарай исемен безгә ул вакытта режиссура факультетында укыган безнең якташыбыз Учалы егете, Учалы агай инде Рамил Гыймранов. Türküdür halkanın, duymay Medine yalkanın. Balını türküdür halkanın, duymay Medine'nin yalkanın. Mileşkeyim, işlemen deşmeyhin, yine şulay hula balkanın. Mileşkeyim, işlemen deşmeyhin, yine şulay hula balkanın. Вилдан, аннары сез инде чыгыш ясый халык күңеленә керә абруй казанып 92 елда ялгышмасам Чечен Ингушетияда хәтта бүтән дөнья конкурслары җиңүчесе булып менә шуннан сездән китте. Сез бер заманны кыйралып стадионнар җыя башладыгыз. Сездә миллилек, сездә патриотизм көчле икәнен күрсәттегез. Менә аркалар җыбырдый әле әйткәндә фольклор йолаларны кире тергезеп заманча үзгәртеп халыкның игътибарын бүтәнләй тулы халык җырлары белән тулы күңелләрегезне бүтәнләй икенче юнәлешкә әйдәп чакырып алып чыгып киттегез һәм дөньялыкка күрсәттегез, дөньялыкка тараттыгыз. Шундый зур максатлар куелган булды. Монда биредә хәтта эшләп киткәндә синең агайың булган администратор Халид Ярулин. Әйе. Еңгәем биюсин безнең. Әйе, бер читтән теге ниндидер көнләшеп, моңа аяк чалып тору түгел, һәрберегез тамчы менә шулай куйгансыз. Вакытта Алгы Бахтиева бездә ярсы
солистка булып йөренә. Безнең популярлашып китү ул безнең милли колоритты югалтмауда дип уйлыйм. Милли колоритта безнең һәрвакыт эшләнек, безгә якын ине ул. Чөнки һәммәбез дә авыл егетләре. Шуга безгә әйтәләр бит инде, әсә һөте белән кергән дип. Шул безгә һиңеп калгандыр. Чөнки минем бала сактан исләйм, минем атайым ярланы, инәем инде мандолинда уйнаны. Ул да ярланы. Өлесәем бик халык йырларын ярлатган. Шуга миңа ул һиңеп калган. Аннары бит әле сез эшләп китеп күтәрелеп алган вакытта бик каты цензураның көчле чагы. Ул ничек кенә башкорт халык җырларын җырлап тора бу егетләр, менә булай гына әйтеп торыйк әле, әйдә җибәрик әле, затыйк түгел, һәр вакыт сезгә имтихан тоткан кебек булырга кирәк. Цензура каршында авырлыклар булдымы шулай да? Авырлыклар булды. Әле баягы конкурслар турында һөйләп киттек тә. 90 ел беренче концертты бергәс, без ныклы инде гастрольләр белән йөри башладык. 91 ел безгә сакыру килде. Ул вакытта Чечен-Ингуш республикаһы Гудермес каланы Гумс парад молодости дигән всероссийский конкурс. Шул эстрадный группа. Без Каран Харай төркемен бардык. Ул вакытта инде безнең 7нче буатта сыккан сыңгырау турына халык ярын йырлап, без заманса эшкәрткәнник. Шул yerdə йырлап без беренче урынга лаек булдык. Башкортстаныбызның йөзе булдыгыз, кая чыксагыз да. Башкортстаныбызның данын акладыгыз. Күтәрдегез башкорт халык җырларын, башкорт халык кына түгел, гомумән халык җырларын күтәрдегез. Һәм шуның белән ихтирам казандыгыз, игътибар казандыгыз. Гәпләшүләрдә булмый калмагандыр. Тамашачылар арасында да халык җырына бит бик каты, җентекле тыңлаш бара торган иде. Бозып куймасыннар, фәлән булмасын, тигеләй булай. Аннары менә мин белешмәләр алырга утырган вакытта да минем бигрәк тә синең визит карточкасы кебегрәк дип әйтим микән инде, бик матурлык сыңрау торна. Синең кайсы чит илләргә, чит якларга, чит төбәкләрдә җырлаганда да аны ассызыкламый калмаганнар. Һәм үзең дә бүген дә горурланып язмаларını укыштырдым, карадым башка тапшыруларда. Бу җырны син дип, сине бу җырдан аерылгысыз булып шулай китте. Гомумән халык җырларына карашың. Шулай да булса да, үзеңнең бу юнәлештә сезнең төркемдә һәрбер кешенең үзенең юнәлеше булган. Кемдер кайсы якка ныграк авышкан. Син инде күбрәк лирик, романтик, һәм калганын үзе әйтсен әле. Миңа якын ул. Иң бер сөйләп китәм, моны безнең халык йырларын заманса эшкәртүдә biz her vakit kengәшләштек, безнең инде агайдар менән абруйлы агайдар ул булганмы, сәнгать институтында фольклор бүлеген алып барган Айрат агай Абу Шахман, Айрат агай Кубагушев, Юлай агай Гайнетдинов. Шундай инде халык йырларын аңлаган, белгән, безнең белгечләр менән кеңәшләшеп, нисегрәк булай эшләк дөрес булар микән дип, алар белән кеңәшләшеп эшләгәс, безгә артык критикала булмады. Һәм инде халык шу кадәрле өйрәнгән, халык шу кадәрле биек итеп куйган, Караван-Сарай әлдә шулай, ул тарих, ул безнең легендар тарихыбыз, куркмыйча әйтергә була. Һәм бер авык сәнгать кешеләре үсәдә бергә берләшкәннәрдә барбер яхшы булып таралышмыйлар. Барбер ниндидер арага җилләр, кемнедер лидеррак итеп чыгара башлый төркем, һәм кемгәдер ул ошый, кемгәдер юк. Менә сездә бердә күренмәде бит шушы. Сез хәтта таралып киткән вакытта да, әле бүген дә берегез дә югалмаган. Берегез дә. Сездә бу әйбер күршүшне ничек сакладыгыз сез? Шушы матурлыкны бүген дә әйтеп утырасың, аралашсак, бер событие, чара кебек була бит. Аннары сәнгать җитәкчесе булып китү тагын да бит инде җаваплылыкны арттырды. Һәм бүгенге көндә бик күпләрне борчыган сорауны бирмим мөмкин түгел. Караван-Сарай иткән егетләр борчылмый түгелдер. Яшь Караван-Сарай барлыкка килде. Ул бармы? Ул булачакмы? Ул җырлаячакмы? Ул сезнең традицияларны саклармы? Ул сезнең өметләрне аклармы? Ди тамашачы, телевизор караучыларыбыз көтә бу сорауга җавап. Бына кызык бит ул. Ничек менә безнең баласактан тыңлап үткән шундай абруйлы Ялла төркеме бар бит инде. Әйе, ул хакта бүген Ялла төркеменең яшь составы ла юк, олы составы ла юк, ул бер Ялла. Шулай Караван-Харайга килгәндә, Караван-Харай төркеме ул бер. Мин аны насарлап та әйтмим яшьләргә. Яшьләр үтәргә тиеш, үзләренең исемдәре булырга тиеш. Бына яшь Караван-Харай дип йөрттеләр. Кайда ул егетләр инде һәрбере талант. Исемдәрен әйтеп тормыйм, һәрбере талант. Кайда гына барһалар да Караван-Харай дип сырашайдар. Яһаналар әле Караван-Харай яшь состав инде юк инде ул.
Аларды инде карын карайт дип түгел, һәр берин инде айрым эстрада йондозу дип кабул иттеләр. Инде Башкортстанның атказанган артисты булып яшәлде байдак матур аралык Вилдан Яруллинның да. Ул вакытта әлеге кебек тә түгел, сирәгрәк алына иде исемнәр, бик кадерле булгандыр. Ничек хәтердә шушы йолдызлы сәгать? Ничәнче елны алынды? Мин исләмәйм дә ул ничәнче ел булды икән. Байтак Ул вакытта байтак беренче президентыбыз Муртаза Габайдулла Рәхимов тарафыннан алынды, бик мәртәбәле. Ондай почет исемдәр ул бит үзеңә өстәй җаваплылык. Кеше алдына сыган шулса кеше шундай званиемен сыккас үзеңде едди тутырга, шылды-мылды йырлар йырламаска. Бездә ондай йырлар булганлай инде. Халык менә аралашканда ла теге безнең халыкта әйтәләр бит тоту сөйләмәскә. Без бит культура халыкка җиткерәбез. Шуга безгә карап менә яшь буын үрнәк алырга тиеш. Шуга мин уйлыйм, званияларды бушлай гына бирмәйдәләр дип. Оның эшенә карап, сәнгать юлына карап, һәләтенә карап бирәләр дип. Сәләтенә карап, эшенә карап, хезмәтенә карап, җырлаган җырларына карап та шул кадәрле озак ара халык исеме бирелми торган, гаҗәпләнми торган вакытта гаҗәпләнү булды. Мин дә яңарак кына бирелгәч, мин уйлаган идем күптән бу исем лаеклы дип, мин генә түгел, республика лаеклы дип таныган Вилдан Яруллинда бар, ләкин шөкер, шатлыгым ишемә сыймады. Күргәчтен шундый батыр исемгә күптән түгел генә лаек булынды. Шын халык өчен хезмәттә булган Вилдан Яруллинга халык исеме бирелде. Алкышлап алсак та булыр иде, ләкин сәхнә түгел бу җәһәттән. Һәм үзе әйтмешли, салынган тәрбия, җимешле еллар, юкка гына түгел эзләр, әле күптән түгел генә бик зур яңа бийеклек. Шул җаваплылык өстенә тагын бер җаваплылык, бик зур концерт мәйданы сезгә йөкләтелде. Мин уйлыйм инде бу теге мактанып утыра торган гына түгел, тагын салды олы эш, олы хезмәт иңнәргә. Менә бу кичерешләр халык исемен алганда булган, аз гына кичерешләр белән үзегезне яраткан, сезнең иҗатны хөрмәт иткәннәрне кинәндереп калыйк. Һәм менә бу яңа вазифа, бик зур Башкортстан концерт залы директоры, җитәкчесе дигән шул хакта. Икесе хакында. Бана Мәскәү каласында Кремлевский дворец бар бит инде. Безнең Башкортстанда, Уфа каласында Башкортстан концерт залы. Бик яуаплы, 14 коллектив эшләй бездә. Инде 2000ләп халык бездә шөгыльләнә. Ул төрле түңәрәктәр, төрле кружоктар дигәндәй. Шуга зур яуаплылык. Мин эшкә төшер алдыннан да безнең һөйләшү булды. Мәдәният министры менән, Әминә Ибни кызы менән. Мин күрәм Башкортстан концерт залын яңнан зур үрдәргә, зур шундай коллективтар, төрле конкурсларда беренче урыннар яулавын.
ул булһынна республика күләмендә, ул булһынна халык ара конкурслардамы. Шуның өчен яңадан әле хакланып килгән 14 коллективты хаклап, яңадан да мөмкинчелек булһа, өстәп тагы коллективтар мин индеренем дип үземдән калһа. Үкенечкә каршы һәрбер штат дигән нәмә бар икән. Ограничений. Бүгенге көндә күп тәһәләтле йырсылар, кызлар, егетләр киләләр. Эшкә һорап, үкенечкә каршы алып булмай. Шуңа әле бүгенге көндә һөйләшүләр алып барабыз. Иманым Камил безне Аллаһыга иштер. Мәдәният министры шулай ук безне поддерживать итер. Һәм без инде яңа һулышта элеккеге төркемнәрне калдырып, коллективларны калдырып, яңа һулыш бирергә тиешбез дип уйлыйм. Амин дип торыйк бу җәһәттән. Бик матур майдан бит ул. Бик лайыклы тамашачылар залы дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бик җаваплы эш. Ә менә бу халык исемен биргән бу дәрәҗә күңел дәрәҗәсен арттырдымы? Канатлырак итеп җибәрдеме? Әллә инде шак-шак кына ширкангычта алдырдымы? Эй Вилдан, тагын сиңа әле ярасы да ярасы юллар дип. Вилдан килешеп яшиме шул әле яңарак алган халык исеме белән? Минең инде теге гомерем буена, менә мин әле мактанып әйтмим, кеше өчен яшәйм. Кемнеңдер фатиры бар икән, исем бушына, шуга ярдәм итәргә кирәк. Бер кабинетка барып һорайм, икенчесе нигә барып һорайм, ошыга бирәк, лайыклы бит. Шундай условияларда яшәй. Ярдәм итәйек инде. Я шул ук әле күп бит безнең һәләтле егетләр, кызлар звание йөриләр. Бирәйек инде шуга звание. Менә шуннан үземдән һорап та куялар. Һиңа шулдык кирәкме ул? Кирәктер инде. Мин менә кешесе. Табигать шундай. Табигать шундай. Күп теге менә шундай ярдәм итә торган, менә минең теге бер дус әйтмешли, бер көн үтмәй, кешегә ярдәм итмәй торган көнем үтмәй. Һәр вакыт бер инсек кенә булһа, бары ярдәм итәм. Берәр мәсьәлә хәл ителмәй калмай, үземә рәхәт булып кала шулай. Ярдәм И безнең Башкортстан концертлар залы коллективына рәхәт булачак яшәргә, ләкин үзләренә дә җавабын шулай ук хезмәт белән кайтарып бирергә туры киләчәк. Эстрада, башкорт эстрадасы, татар эстрадасы безнең халыкларыбызның бик кискен бурылышларда, бик кискен үзгәрешләр кичерде. Менә тәрбия, менә кичкенәдән килгән әткәй, әнкәйләрдән, ата-әсәйдән килгән, мулдакайдан килгән тәрбия, укыган вакыттан фольклорны саклап килгән, милли колорит дип, халык җырларым дип, шул кадәр кайнап, җанын биреп торган егетләрнең берсе күңелне кырган әйберләр юк түгелдер. Бүгенге эстрадада хәтта Вилдан тыңлап торыгыз. Менә Туган тел каналында да кем генә безнең юк. Сөйләгәндә дә, җырлаганда да. Шулай бит авыз кайбырак ачылганны колагы ишетмәй. Сәхнәдә күп гомерен биргән егетләребезнең берсе үзе әйтеп тора, "Тукта, уйлап сөйләргә кирәк хәзер сиңа. Исемең бирелгәч бигрәк тә" дип. Менә бу җәһәттән ниләр ишне пошыра, ниләр ишне кыра. Бүген бигрәк тә шундый зур җитәкче вазифасында да булган Халида Ришка сорау бирәс килә шулай дип. Бик дөрес сорау, бик урынлы сорау. Минең исем күңелем бушына шул яһәттән беләгезме нимәгә. Күп яшь йырсылар сыга. Әмма ләкин үзләренең менә әйтәбез, йөзләре юк, үзләренең исемнәре бар. Олар күп. Һәр бере бер төрле йырларга маташамында. Исләп калмый. Үзләренең юнәлеше булган иде. Үзләренең шулай исемнәре булган иде. Ул исемнәре звание менән түгел, ә менә мәсәлән исемдәрне әйтте икән, был йырсы бит әле, беләм мин аны дип, безнең халык шулай көтеп алган йырсы булгандар инде. Мин шундай теләгем яшьләргә менә яңа канат кагып, яңа гына шытып килгән яшьләргә. Акча мәсьәләсе, менә безнең халык арасында, татар башкорт халык арасында йөрергә туры килә, журналистика юлы белән дә, сәнгать юлында да акча җырлый инде диләр инде халыкларыбыз аптырап. Акча җырлата бит инде хәзер, аннары кайбер эй баламның моңлы тавышы бар, тыңлап кына карарга берәрсенә мөрәҗәгать итәргә, әйтегез әле кемгә, акчабыз юк, чыгара алмыйбыз бит инде, әнә теге бар иде, тавышы да әллә ни түгел, акча белән чыгып китте. Менә бу мөнәсәбәтләр. Бүгенгесе заманда шундый егет эстрадабыздан килгәч, бу сорауга да кагалмый булмый. Бу акча мәсьәләсе гомумән буздымы? Эстрадага бер яклап ул ярдәм итте, инвестицияләү. Шулай бит, икенче яклап
ул начаррак җилләр булып кагылмадымы? Юк, кагылманы. Мин уйламыйм, акса бозды дип. Чөнки әйе бар ундайлар да акса түләп сәхнәгә сыккандар. Ул да түгел бит. Ул да түгел. Үзләре аңлайлар. Ул сәхнәгә шәй түгел икән. Ну, Иҗатның гомере кыска була барыбыз. иҗаттың гомере кыска, бердән аңлай ул сыккан, ул акса менән сыккан кеше. Бул аныкы түгел. Икенче юл менән китә. Ундайлар да бар. Менә бу бик кирәкле җавап булды. Инде эй карадым интернетларда, инстаграмнарга да кирип карадым, контактларда да утырдым, элекке тапшыруларны да актардым, чөнки ихтирамым бик зур. Халидарич, сиңа провокацион сорау излим бит. Гадәттә азрак кына чиметтерә торганнар да кирәк. Әйбәтләре белән бергә гайбәтләре дә кирәк. Таба алмыйм бит, дуслар, таба алмыйм, таба алмадым. Гайбәтләрен үзеннән сөйлә дип әйттереп бит инде берни дә ала алмаячагым билгеле, ләкин сораулар биреп карыйм әле. Шулай да закрытый аккаунт дигән рус телендә бер әйбер бар. Бөтен җирдә җабык. Ник Вилдан һәр вакытта матур, дөрес, ул гел дөрес юлда гына йөриме? Бүтәнчәләй тайпылыш фәлән бер дә булмыймы? Үзе турында нәрсә әйтер икән? Үзем турында шуны әйтермен. Моны егет бала үстек. Минең атайым ислам буенча без йоклаганда эшкә китә торган. Без йоктарга ятырсак та эштән кайта торган. Мин әйтә алмыйм, мине атайым тәрбияләне дип. Әмма ләкин минең үз агайым бар. Ул агайларга әйтеп куйды, костыгызны карагыз. Үз агай инде мине белмәйм. Шу кадәр тәрбияләнеп икән инде. Бүген көндә менә насар гадәтләрем юк. Тәмәке тартмыйм. Арак эчмәйм. Бөтенләй дип әйтәм дә Була. була, ну, һирәк-мирәк байрамдарда әдерәк була инде. Ну, эчмәйм дип әйтәм, бәлки зөртәрәк тә булыр. Мин о аракы булды ни калды ни, ни ул кирәкмәй. Менә спорт ягына килгәндә, мин инде менә бөтен күңелемне биреп, менә төркем менән гастрольләрдә йөргәндә, район центрына килеп чыгып, егетләргә әвезмәләштереп, егетләр, әйдәгә дә ошо район менә егетләр кызлар менән я волейбол, я футбол ярыш уйныйгалы. Призымны әйтәм, үзем түләйм. Кем иңә шуга түләйм. Нинди команда иңә. Берендә Сопхангалда без волейбол уйнанык, шул мәктәп өлкән класслар балалар менән. Еңелдек үкенечкә каршы. Балалар көн һәйн уйныйлар алар бит. Әйе. Ләкин әйтәсе килә, ул балаларның шатлыгы булгандыр инде. Сезнең белән уйнаганда җиңдек дип янәсе. Елай районда Юлдыбайда уйнанык. Күп инде уйнаган безнең Акъярда. Әле дә вакыт бүленәме спортка? Әле дә вакыт бүленә. Залларга йөреләме, фитнес бармы? Юк, Динамо стадионда без ананың менә һәр бер четверг уйныйбыз футбол. Һәр бер менә ананы берәр көн инде шулай. Булай бик яратам теннис уйнарга, бильярд уйнарга. Спорт минең өчен инде хобби дип әйтәм. Бик якын. Гәүдәнең төзелеше спортны кагына, җырларга шулай ук матур гәүдә кирәк. Буй сынның да барлыгы искитәрлек. Гаилә хәле качан бирә бу сорауны дип утыралар инде. Юк, менә теге ябык аккаунт дигез бит. Әйе. Мин инде мен бик тә килешәм шуга. Бигрәк тә балык тотырга яратам. Минең Гаилә турында сөйли башлагач, балыкка күчтек әлегә генә. Миңа исемен әйтеп тормыйм, безнең төркемдә бер егет әйтә. Моны егетләрнең рәте, ир егеттең рәте китә башлаһа, балыкка йөри ди. Ул электән әйтте инде. Хәзер үзе мавыкты балык менән үзенә кайтарып әйтәм, һинең рәтең китте, мине балыкка йөрим. Аны кыркырган булсын, осынып та шул рәсел караблатып. Ири хәллән кимәт балыкка. Андый җире безгә иң кирәкле җир инде улай бит тамашачылар. Илдан шулай да. Менә бу ябык аккаунт дигән үзең махсус бит чыгарга яратмыйсыңмы серләреңне? Шулай да гаиләсе, тормыш иптәше, балалары хакында беләсебез килә дип әйтеп, әйдә сорыйга әле шулай. Юк инде. Балалар Бар, ике Аллага шөкер. Малай бар, кыз бар, әйбәт. Шулай да менә гайбәтләр бар, гайбәтләр бар. Кызлар белән җырланылды, кызлар белән бик матур ханымнар белән дуэтлар булды. Аннары мин белгәне генә бер заманы ишетелде. О, Вилдан Гөлсем бик Булатова белән хәтта яши башлаганнар дигән әйбердә бер заман таралып алды, бик күпмегә кадәр таралгандыр. Күп инде, шундай имеш-имеш. Дөрес булмадым барыбер. Имеш кенә. Юк, әлбәттә. Шулай да хыянәткә караш тормышта. Менә сине әйтәләр Карван сарайның романтика, лирика, мөхәббәткә караш, хыянәткә караш нинди.
урыс телендә әйтсәк, атналюкма, әллә бармы күңелнең иләс-миләс чаклары еш гашык була микән Вилдан диләр. Гашык булмайса сәнгатьтә иҗат итеп булмай. Җавапай. Белмәгез шуны. Гашык булу кирәк безгә сәнгать кешене. Ул гашык, ул в хорошем смысле тидер бит. Моны йыр язучылар, композиторлар, алар бит гашык булып кызларга йырдар язалар. Мин шул йырдарны йырлайм. Нисек инде таш йөрәк түгел бит. Әлеге фанаттар һәр вакыт булды. Олар бар да ул. Артур Тукталовтың атаһы мәрхүм инде, ветеран. Инде икенче группа инвалид. Шул агайдан безнең Рәсүл Орынборда кайттык та Артурларның авылында атаһынан шулай төрле сәтерекле һораулар биреп утыра инде. Бер тыңлап утырам. Бәдри агай, яшь сакта кызармын былай күп кенә таныш булганыгыздар, мәхәббәт булгандыр инде. Сәтерекле һораулар бирә инде. До того шундай агай хугышты күргән, әсен сүсеһен татыган. Уйлап тыңлап утырдылар. Без ябып көтәбез бит инде һәр һорау биргән. Булһа булгандыр инде. Тип әйттеләр гойды, шуннан бетте ябып. Башка һорау да юк. Аңлашылды. Шуның өчен Булса булгандыр инде. Без заманы шулай сөйләделәр, хәтта шул кадәрлек бөектә Вилдан Яруллин озын кара плашларын киеп аэропортларда шәхси самолетында килеп төшә, ұшып китә гастрольләргә дә дип. Шәхси булманы, самолетларда озын плащтар мода булды ул вакытта. Без егетләрне шулай Ай килешә торган Безнең фотолар да бар әле. Әйе, һәм шул вакыт аралыгында сезнең бик каты матур дуслык Ялла төркеме белән, Салават Фатхетдинов белән бу матурлыкларга тукталмый булмый. Әйдә, кайсыннан башлыйбыз? Салаваттан әлбәттә. Әйдә. Салаватны инде 20 елдан ашу, инде 30 елга якын дуслыгыбыз. Иң тугры дусларны бер әйтеп әйтә алам мин ул Салават турында. Сөнки төрле минем менә төрле тормышымда ханалыштар булды, төрле усырлар булды. Ул булганмы авылда минем инде ял отпуск вакытында бүтән гаиләмнән кайтып йоктап атканда тулайым өй янып китте. Бер нимә калмай. Көскә сыгып өлгердек, бүтән нимә янды, бер нимә калмады. Тик киноларда күргәтәләр бит. Тавыктар янып осалар шулай. Харыктары бүтә янып бүтте инде. Салават шуны ишетеп калып шалтыратты. Һәдә шундай кайгы бар икән. Мин үземнең төркемнән киләм учалыга, концерт куям. Бүтән нин сыгымдарын әсеңә, инәеңә ти, Салаватта инә ти, без дә инә тибез. Килеп бирәм, үзен караган, без бажай дип яшәбез. Үзен караган бажай. Күптә тормый килде, мен учалы калганда концерт куеп, инәемне сахарып тугандарман шунда булып. Үзе авылга килеп, менә өй янгас, бездә юла бит инде. Шулык фундаментты төзергә ярамай, шылдырып төзергә кирәк. Бәләгаза башка килмәһен. Булмасын. Ашылдырга мөмкинселек юк, чөнки күршелә өй бар. Ике генә өй инде ул. Шуларды менән һөйләштем дә, өйгә хатыгыдар, без өйдә күсерәбез дим. Улар риза булды. Килделәр, мин Салаватка шуны аңлатам. Булар ризамы ди, риза дим инде. Әйдә мин шул өйдә һәргә хатып алам дип. Шул өйдә хатып алып, өйдә убира итеп шунда. Галәмәт. Әйе. Лә минем хәтта хәтеремдә беравык юбилей вакытында филармония сәхнәсендә машина бүләк иткәне. Халык ах итте. 35 яшькә, әйе, яшьрәк ул вакытта. вакытта филармонияла. Салаваттың тәртип ягы бит инде тәртипсез дип бөтен телевизорга әйтеп тә утыра алмыйм. Икенче төрлерәк. Халык үзе белә, Вилданныкы бик дөресрәк. Иксен бергә бутагыш яхшы дуслык була микән? Әлбәттә. Әлбәттә шулай була теге. Силәгенә капкасы дигәндәй шулайдыр инде. Бер плюс, бер минус дигәндәй. Бик күп матур дуслык. Ялла төркеме. Ул төркем фақат Уфага килгән икән, Уфада булган икән дию белән кешенең күңелендә иң беренче Вилданның эше инде. Бу Вилдан шулай яктыртып, алып килеп күрсәтеп, үзе дә шундый мөнәсәбәттә алар ягына авышып, алар белән шундый иҗади бәйләнештә дип әйтәләр. Бу дөрестә шул хакта да әйтеп үтсәң иде. 1994 ел Казан калганда бездә Салават таныштырды. Фәррух Закиров Ялла ансамбле менән. Онда Хандугас дигән зур фестиваль булды.
Шунда бит катнаштык, шунда яла төркеме булды, ансамбле. Шунда бит таныштык та, шуннан китте безнең дуслыгыбыз. Фарух Закировка килгәндә, инде алыштыргы итәкчесе яла ансамбленең. Шундай итәгатьле кешене мин күргәнем юк. Шундай Амар Хаямның һүзләре миңа һөйләй. Мин инде шаккатам. Килделәр. 15 елгын үткәрәбез, 15 ел элек Харун Хәре төркеменең сакырдык. Президент отельга урынлаштырдык. Хәзер яла ансамбле президент отельга, килгән артистларны президент отельга. Хәзер тегеләй булай тугандарды урынлаштырып йөрим. Мәйтәм мин тегендә артистлар президент отельдә. Һәр шунда барһам, инде төн йокларга вакыт. Беренче этажда Фарух Закиров список менә йөреп ата. Так, вам сюда, в этот номер, вам сюда, тип, бахыр үзе урынлаштырып йөри. Мәйтәм, беданы хөрмәт итеп Фарух Акати, мәйтәм, идите уже сами отдыхать, мәйтәм, я дальше, извините. Ладно, все нормально, дип китте. Яшел һинең күзләрең, әйтерһең улары урман. Ошо инде урмандан мәңгегә сыга алмам. Нигә күзләрең моңлы, елмаеп караһам да? Нигә күңелем зарлы, дәртләнеп йырлам да? Нигә күзләрем моңлы, елмаеп караһам да? Нигә күңелем зарлы, дәртләнеп йырлам да? Кешедә булган иң зур кимчелек гафу ителмәслек. Нинди сыйфат? Ул минеңсә бер генә сифат хатлык ян. Вот предательство диләр бит. Шул. Әлегә баягы әйтәм бит, дөньяның, тормыштың төрле һыналышы була. Якын дусың кем икәнен беләһең. Эргәңдә булгандардың кем икәнен шунда күзең асылып кала. Ир мен дигән иргә ошондай тормыш һыналыгы миңа кирәктер дип уйлыйм. Чөнки яңадан тормышка карашың, ошо һыналыштардан яңадан тормышка карашың. Яңадан кешеләргә, эргәңдәге кешеләргә карашың. Мин инде теге үсле кеше түгел. Ну, үзеңә бер һыгымта яһап куяһың. Шундай һыналышта мин үттем. Аллага шөкер, достойно үттем. Шуны әйтә алам. Бөекләрнең дә боек чагы була ди шагыйрь. Моның белән килешәм икән Вилдан. Буламы боек чагы? Мин күпме күрсәм дә сирәк күрешәбез сәхнә арты тормышларында. Үзем сине яраттыган вакытларда гел ягымлы елмаю. Кешеләр белән исәнәшкәндә, аралашканда гел бер төрле матур, ягымлы гына елмаю. Ул күңелнең дә боек чагы була торгандыр бит. Була әлбәттә. Була. Һәм шул вакытта авырлыктан ничек чыга Вилдан? Бына без артистлар бит инде. Безгә сак кына насар һүзмәндә күңелдә кыйырга күп кирәкмәй. Безнең күңел бына балалар һәм әдерәк теге мактаһалар, хуплаһалар, инде талпынып китәһең. Инде кыйык һүзәйтәләр, нишеп шулай булды микән? Дип узак авыр дип кисереп йөрим. Менә миңа калган шулай. Шундай эш. Тәнкыйтьне күтәрә ала, ләкин мактау синең өчен өстәрәк. Юк, мактау өстәрәк түгел. Тәнкыйтьне мин кабул итәм. Әмма лайык дип әйтәм микән инде. Тәнкыйтьне мин күтәрә алмыйм. Кабул ителә, ләкин күтәрелмәгән килеш кала күңелдә. Ләкин ул хакта бер кайда бәян ителми. Төптә кала. Вилданның үзенең кимчелеге бармы? Дип сорыйлар. Бар, кемдә юк инде ул. Бар әлбәттә. Үзеңә зыян гына китерә дип әйтә алмыйм инде мин. Ой, зыян гына китерә минеңсә. Бармы шундай? Бар. Әйтә алабыз. Ул минең үтәле ябайлык, үтәле. Бана һәр беренә ярдәм итәргә, менә ярылып китәм, но ярдәм итәргә тырышам инде. Менә белмәйм, менә шул кимчелек бар. Кемселек дип әйтеп булмый икән, белмәйм. Ну, мин аны яши алмыйм. Картлыгыңны ничек күз алдына китерәсең Вилдан? Менә үтәсең, әле шәп чак. Мин һизмәйм бит ул яшьтә. Һаман да егетләр һәм әйтәм бит, шул ук спорт буенча йөгергәрәк бай йөгерәм, футбол ярарак бай уйнайм. Әлеге яшемдә мин һизмәйм. Егетләр һәм дип әйтә алмыйм, әмма ләкин әлеге яшемдә мин һизмәйм. Картлыкка килгәндә мин
Әллә ничек булармын икән? Күз алдыма илтермәй. Мин инде уйлыймын, шулай ук төп-төз, туп-туры, бу бердә менә шулай икенче төрле юнәлештә була торган гәүдә түгел дип уйлыймын, шул спорт белән дә булгач инде, күңел халәте һич тә үзгәрмәстер дип уйлыйм Вилданның. Һич тә Яшь үзгәрмәсәк. булып калырдыр. Иң зур максат киләчәккә. Әйтәләр бит инде, безнең үзебездән калган балалар. Иң зур максат безнең балаларыбыз исән булсын һәм шулай ук карап горурланырлык балаларыбыз булсын. Бына бушка үтмәгән икән безнең гомеребез, балаларга гомер биреп, бездән һуң калган, безнең эштә дәвам иткән балаларыбыз бар. Ул сәнгать буенча гына түгел, төрле тармакта мин шуны теләйм. Иң мөһиме Тапшыру ахырында башын хәтергә төшерәсе килә. Элек һәм бүген дип башлаган идек. Мин юкка гына бу сүзләр белән башламадым тапшыруны. Шынында заман кешесе син, Вилдан. Үз заманың белән килешеп яшәгән кешесең. Заманыңа әйтеп калдырыр сүзләр, тамашачыңа әйтеп калдырыр сүзләр. Рәхмәтле булган җаннарга синең тарафтан җылы фикерләр. тамашасыга кешеләргә мин әйтермен. Ябайрак булайык. Бер-беребезгә төрле авыр хәлләрдә ярдәмгә киләйек. Дөнья шул вакытта тагы матуррак булыр. Авыр һүзләр әйтмәйек. Мәрхәмәтлерәк булайык. Был тормышта бит кунак кына. Шуның кадерен беләйек. Хай матур сүзләр, тирән фикерләр, килешми мөмкин түгел. Дәлилләп хәзер яңгырыйсы юлларны үзеңнең уйларын итеп кенә сиңа азатасы килә. Бар елгам, бар минем үз елгам, бәлки ул дар елгам. Ләкин кемдер агымына яр булмам. Тирән суы елгамның төпләренә төшеп җитәсе юк, ләкин бар агымым үз елгам дип яши Вилдан Яруллин. Гомер елгаң, иҗат елларың белән үрелеп барсын да, елгаң суы тирән булсын, серле моңсын булсын, җырлы булсын. Гомер елларың җимешле, уңышларың бүгенгедәй гел биектә булсын. Амин. Әйе, шундый матур шәхесләр белән очрашканнан соң кәефләр күтәренке, канатлар биектә, дуслар. Әйе, тормышта мин үзем дә бәлки гади бер зат, юлым бар. Бәлки ул дар. Горур атлап киләм Вилдан кебек шул юлдан. Бар максатым, үз моңым, яшәвемнең үз мәгънәсе бар. Димәк, бар икән, бардан юк булмам, исә дә җилләр уңнан, соңнан дип яшигәле мин генә түгел, Вилдан да, сез дә. Һәммәбез. Күзгә күз карашып тапшыруы ахырына якынлашты. Алдагы чыгарылышларга кадәр.